Qozon редакциясында кунакта Илсур Муртаза. Нәрсә белән шөгыльләнәсез сез бүгенге көндә дип сорыйм әле? Мин бүгенге көндә гомумән иҗат белән шөгыльләнәм. Мин иҗат кешесе, сәнгать сферасында эшләгән, эшли белгән әйберләрем күп. Шуңа күрә әкренләп, әзмәзләп тә түгел кайберләрен. Шактый гына итеп. Гомумән иҗат итәргә яратам. Абыйгыз Фирзәр Муртазинның сезнең тормышка йогынтысы зур булдымы? Иң зур йогынтысы гомер буе йогынтысы белән яшим, Аллага шөкер. Инде сәнгатькә кереп китүдә, гомумән баштан ук сәнгатькә кереп китү, яшьлек сәнгатькә кереп китү һәм минем шәхси тормышымның булуы да барысы белән дә ул бәйле. Аның беләндер сирәге бәйле бөтен нәрсә. Хәтта тормыш иптәшегез белән дә абыйгыз таныштырган дип. Ул таныштырган дип теге турыдан туры түгел, аның белән эшләгән дәврдә гастрольгә баргач танышырга туры килде. Дә шуннан кавыштык, урлап кайттым да, яшибез 32 ел. Урлап кайттыгыз? Әйе. Сез сөйләп үткән идегез инде, очрашырга тагын вакытыбыз булмады, шунда гаилә курдык дип. Бу хәлгә әти-әниләрегез ничек карады? Шатландылармы дип әйтим инде. Әнкәй бик теләп риза булды, шул кызны алып кайттыммы дигәч, алып кайт диде, ике дә уйламыйча. Матур итеп кабул иттеләр, матур итеп яшибез. Туйыгыз ничек үтте? Туй 3 көн булды. Авылда, ул вакытта инде авылда үткәрдек. Анда безнең бит шул вакытлар иде. Яшьләрне аерым, урта буынны аерым, өлкәннәрне аерым. Менә шулайга